Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Үзебезчә бизәү опера һәм балет театрында татар бизәкләренә бай гадәти булмаган чыршылар куйганнар. Собыйлар сөйенеше Буа районында ярдәмгә мохтаҗ гаиләләрдәге балаларның яңа теләкләрен тормышка ашырмакчылар. Безнекеләр ким түгел, Казанда табиблар Идел буе округында беренче пациентның йөрәгенә үзебездә эшләнгән стимулятор куйдылар. Алдагы бәйрәм көннәрендә Казанның күп функциялы үзәкләрендә эш графигы үзгәрә. 31 декабрьдә минем документлар офисларының эш көне көндезге сәгать 12-гә кадәр дәвам итәчәк, 1 гыйнвардан 8-нә кадәр ял көннәре. Шуңа күрә сорауларыгыз, мөрәҗәгатьләрегез булса, ашыгырга кирәк. Телефон номеры экраннарда күрсәтелгән. Татарстан прокуратурасында җылылык белән тәэмин итү өлкәсендә гражданнарның хукукларын үтәү мәсьәләләре буенча кайнар линия ачылды. Консультация тәүлек буе эшләячәк, кызыксындырган сорауларны иртәнге сәгать 9-дан кичке 6-га кадәр бирергә була. Телефон номерлары шулай ук экраннарда күрсәтелгән. Шулай ук мөрәҗәгатьләрне электрон почтасы аша да кабул итәләр. Барлык мөрәҗәгатьләр буенча күзәтчелек чаралары оештырыла. Яңа ел төнендә Казанда җәмәгать транспорты төнге 2-гә кадәр эшләячәк. Шулай ук метрода эш режимын озайтты, ул да төнге 2-гә кадәр йөриячәк. 1 гыйнварда киресенчә җәмәгать транспорты 2 сәгатькә соң эшли башлый. Барысы да автобуслар, троллейбуслар, трамвайлар маршрутларга иртәнге 8-нче яртыда чыга. Чыгарылышны иминлекне тәэмин итү темасы белән дәвам итәбез. Республика буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының баш идарәсе һәм кешеләре 31 декабрьдән һәм киләсе елның 9 гыйнварына кадәр көчәйтелгән режимга күчә. Статистика мәгълүматларына караганда, яңа ел һәм Рождество бәйрәмнәре чорында янгыннар саны һәм аларның тискәре нәтиҗәләре арта. Әйтик, узган чорда республикада 142 янгын теркәлгән, аларда 8 кеше үлгән. Муниципаль районнарда гражданнар тарафыннан пиротехник эшләнмәләр җибәрү өчен 1000-нән артык махсус майданчык булдырылган. Күрсәтелгән чорда янгын куркынычсызлыгы таләпләрен бозган өчен административ җаваплылык 2 тапкырга арттырылган. Пожарлар бар инде аның объектив жаклары да, субъектив жаклары бар. Эшләү, безнең профилактик эшләү, бергә эшләүнең результаты җылдан-җыл була ул. Но аның битәре янгыннар да, бу янгыннарга битәр безнең керә шул үләннәр җану, мусор җану, аткутлар җану. Башка хәбәрләргә күчәбез. Идел буе округында беренче булып Республика клиник хастаханәсе табиблары Россия кардиостимуляторын куллана башлады. Элек чит ил техникасыннан файдаланган булсалар, хәзер безнекеләр йөрәккә күбрәк туры киләчәк дип ышандыра табиблар. Үзебезнең стимуляторны беренче булып Шүпрәле районыннан килгән пациентта сынадылар. Теманың дәвамы киләсе язмада. Операция стәлендә 63 яшьлек Владимир Кудрявцев йөрәк авыртуы үзен 3 ел элек сиздерә башлаган. Дышать невозможно. Вот здесь прижимается одышка. Тикшерү вакытында йөрәк авыруын ачыклаганнар. 3 камералы кардиостимулятор урнаштырырга кирәк. Ул йөрәк тибешенең дөрес ритмын тәэмин итә. Әлеге җайланманы 2019 елда куялар. Быел алыштырырга кирәк булган. Дом таких вот устройств устанавливаем, имплантируем где-то около. Елна без шундый 20-25 җайланма урнаштырабыз. Элек аларны чит илнеке иде. Яңа гына үзебезнең 2 аппаратны куйдык. Имплантация техникасы буенча бернинди аермалар юк. Барысы да штат режимда узды. 3 камералы кардиостимуляторлар әлегә кадәр Россиядә җитештерелмәгән. Үзебездә ясалган приборларның беренче партиясе Мәскәүдән килгән. Алар чит ил җайланмаларыннан бердә калышмый. Уртача 6 елга исәпләнгән. Аларны ярты ел сайын тикшереп торырга кирәк. Во время проверки кардиостимулятора, во время проверки синхронизирующего аппарата, Әлеге пациент ярты ел сайын тикшеренү үтәргә тиеш. Кардиостимуляторны тикшерү вакытында эш параметрын, стимуляторның синхрон эше өчен һәр электродның эшенә күпме энергия кирәклеген билгелибез.
Тикшерүү нәтижеләре буенча яңа кардиостимулятор яхшы эшли. Пациент инде иенә кайтырга җыена. Якынлашып килүче 2023 елны Владимир Кудрявцев гаиләсе белән каршылый. Хәтта оныклары белән яңа ел тамашасына да барырга җыена. Мондый мөмкинлек булганы өчен ул табибларга рәхмәтле. Ания Гыйбадуллина, Фируза Насырова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган агробизнес сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне Динә Нәҗметдиновага бирәм. Хәерле иртә. Эфирда агробизнес сәхифәсе. Республиканың агросәнәгать комплексы узып баручы елга нәтиҗәләр ясый. Шул уңайдан министрлыкта тармак ветераннарын бүләкләделәр. Шулай ук агросәнәгать комплексының иң яхшы яшь белгечләре билгеле булды. Атчылык һәм ат спорты федерациясының йомгаклау очрашуында 2022 елның нәтиҗәләре турында сөйләштеләр. Республиканың агросәнәгать комплексы ветераннары үз советлары эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Очрашуга авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына идарәләр башлыкларын, авыл хуҗалыгы өлкәсендә хуҗалыклар һәм галимнәр җитәкчеләрен чакырдылар. Бертеклеләрнең рекордлы уңышы сөт сау, авылларга ярдәм итү буенча дәүләт программаларын гамәлгә ашыру булар барысы да яхшы күрсәткеч булып тора. Агросәнәгать ветераннары советы рәисе Марсалиев хезмәттәшләренә дәүләт һәм җәмәгать бүләкләрен тапшырды. Аларга намуслы хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Республикабыздың ветераннарын чакырдык. Алар инде алдынгы дояркалар, алдынгы механизаторлар, узак еллар колхоз председателе булып эшләгән, узак еллар буе гомерләрен багышлаган кешеләр алар бөтенесе. Шуңа күрә аларны зурлап, хөрмәтләп, аларга яхшы өстәл әзерләп, бүләкләр белән безнең авыл хуҗалыгы министры Марат Азатович аларны менә шулай итеп чакырды. Авыл хуҗалыгын өмір буе җиңел отырышы булмады, җиңел тармак. Бу тармакта түзеп, шундый матур зак итеп эшләгән кешеләр күп. Менә аларга бүген игътибар. Министрлыкта һөнәрендә иң яхшысы республика һөнәри осталык конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булды. Конкурс гадәттәгечә Татарстанның аграр яшьләр берләшмәсе тарафыннан Татарстан Республикасы президенты, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, шулай ук яшьләр эшләре министрлыгы ярдәмендә үткәрелде. Конкурс Казан дәүләт аграр университеты һәм Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе базаларында узды. Беренче көнне катнашучылар тиешле юнәлешләр буенча тест сорауларына җавап бирде. Икенче көнне яшь хезмәткәрләр һәм студентлар практикада һөнәри осталыкларын күрсәтте. Алдынгы катнашучыларны берничә номинациядә билгеләделәр: инженер-механик, агроном һәм башкалар. Биектау муниципаль районының элита бош нәсел предприятиесендә терлекчелек тармагында узган елның 11 аенда йомгаклар ясалды. Киңәшмә эшендә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов катнашты. Республикада мөгезле ире терлекләрнең саны 636 мең баш дип исәпләнә. Авыл хуҗалыгы оешмалары 11 айда 1 миллион 387 мең тонна сөт сауган. Сөт җитештерү буенча алдынгылар дип Минзәлә, Бөгелмә, Мөслим районнары билгеләнде. Ит җитештерү өлкәсендә исә Минзәлә, Кукмара, Балташ, Әтнә, Мамадыш, Саба, Алабуга һәм Азнакай районнары алда бара. Казан халыкара ат спорты комплексында ат үрчетү һәм ат спорты федерациясының сайлап алу конференциясы узды. Аның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов үткәрде. 1 декабрьгә барлык категориялар буенча атларның саны 30 мең баштан артык. Саба, Балташ, Буа, Яңа Шишмә муниципаль районында атлар санының артуы күзәтелә. Җитештерү буенча төп күрсәткеч 100 биядән алынган кылыннар саны. Президент күрсәтмәсен тотып, атлар санын 50 мең башка җиткерү һәм татар халкының милли традицияларын үстерү буенча бурычлар куелды. 2030 елга кадәр атчылыкны һәм ат спортын үстерү программасы эшләнергә тиеш. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар шулар иде. Барыгызны якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Безнең телерадио компания Русфон хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 4 яшьлек Әнвәр Әхмәтшин тарихы. Аңа аутизм диагнозы куелган. Кыйммәтле дәвалау таләп ителә. Что такое самолет?
4 яшьлек Әнвәр төсләрне һәм хайваннарны таный, кулларын юарга өйрәнгән. Ә менә әнисенең кайчан елаганын яки көлгәнен аңламый, балалар белән дә аралаша алмый. Барысына да аутизм сәбәп булып тора. Аңа бу диагнозны 2 яшьтә куйганнар. Я помню этот день, это было 2 апреля 2021 года. Хәтерлим, ул 2021 елның 2 апреле иде. Шунда ук социаль челтәрләрдән бу авыру турында укырга тотындым. Барлык билгеләр дә безнекеләр белән туры килде. Мондый диагноз куелган һәр баланы социаль һәм көнкүреш күнекмәләренә өйрәтергә мөмкин. Әнвәр белән дәресләрне шунда ук үткәрә башлыйлар. Башта аңа кагылырга да ярамаган. Ул гел елап, сүзләр урынына тавышлар гына чыгарган. И сравнить, каким он стал, вы сами видели, говорящий ребенок. Үз-үзен тотышы һәм аның нинди булуын үзегез дә күрәсез. Ул инде сөйләмне күпкә яхшырак аңлый торган педагог белән хезмәттәшлек итә. Ләкин бу гына җитми. Әле без аңа программада куйган максатлар да күп. Һәм аның киләчәге безнең ни дәрәҗәдә ярдәм итә алуыбызга бәйле. Якындагы ярты елга гына да дәвалану өчен 600 мең сум акча кирәк. Гаилә өчен бу зур сумма. Балага ярдәм итү өчен 5542 номерына дети сүзе белән SMS җибәрергә була. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Кирләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Ирина Ковалева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бу сагада инде яңа 2023 ел. Аны кара куян елы дип тә, песи елы дип тә атыйлар. Республикабызда куян асрап көн күрүчеләр байтак. Шундай гаиләләрнең берсе Саба районы Мишәнбаш авылында яши. Алар турында безнең чираттагы репортаж. Альберт Шакиров куяннары турында яратып, үз итеп сөйли. Күпләп үрчетү белән 2007 елдан бирле шөгыльләнәләр. Җәйге чорда 50дән артык куян тотсалар, кышка аның санын киметеп керәләр. Бу эш тәрбияләүнең барлык нечкәлекләрен белеп башкарыла. Иртә белән инде ашарларына бирәм, печән, арпа, шөгендер. Көндез ипи бирәбез инде әзрәк, кәбестә яфраклары. Озын колакларда дөрестән дә кишер һәм шөгендергә карата аерым мәхәббәт. Чыгып качарга яратсалар да, тавышсыз булулары уңай якларының берсе. Тавыклар белән бергә торуның үз сәбәбе бар. Куяннар ашап бетермәгән бөртеклеләрне тиз арада тавыклар юк итә. Кыргый куяннардан аермалы буларак алар төсләрен алыштырмый, кышын да, җәен дә бер төстә. Хуҗалар куяннарның хылкын яхшы белә, кешеләр сыман алар да үзенчәлекле. Шаян куян, наян куян дисәләр дә, араларында усаллары да очрый. Ата куян иң усалы инде, кулга сикерә. Ашау биргәндә дә, менә ашау салганда, шунда ана куяннар янына килмәкче була инде ул. Бер куян якынча 2,5 килограмм авырлыкта. Мөрәҗәгать итүчеләргә сатып бирәләр. Экологик яктан чиста, аллергиядан файдалы куян итенә ихтыяҗ зур. Үзләре дә аллергиялы оныкларына табиблар куян ите ашатырга кушкач асрый башлыйлар. Яшьләр тирәсе булгандыр. Аллергия бикатып кулагытлар бозылданың. Ул елларны менә биттәнең аллергиясе. Астрологлар фикеренчә, назлы куян һәм песи елы бер нинди начарлыклар да алып килә алмый, ел тотрыклы булыр диелә. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Айзат Шәрәфиев, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Татарстанның халык кәсепләре эшләнмәләре белән бизәлгән чыршыларны Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында тәкъдим иттеләр. Аларны «Елки России» дип исемләнгән проект кысаларында Казан Мәдәният институты студентлары оештырды. Милли сәнгать әсәрләрен Алия Галиуллина да күреп кайтты. Гадәти яңа ел уенчыклары арасында татар символикасы белән киенгән курчаклар, кулдан язылган керамика, күн мозаика, барлык бизәнү әйберләре Татарстан тарихының мәдәни чагылышы. Бу усул белән Казан Мәдәният институты студентлары чыршы бизәге ясый. Нәүрүз, Татарстан көйләре һәм Татарстан легендалары чыршылары композициясе шундыйлардан. Если мы будем возрождать, сохранять и транслировать ее. Әгәр без аларны тыргызып, саклап торсак, һәр вакыт безнең тарих, гореф-гадәтләребез, йолаларыбыз юкка чыкмый, без аларны бер кайчанда югалтмаячакбыз. Сүз уңаеннан юкка гына чыршыларны нигез итеп алмаганнар, чөнки ул бәйрәм вакытында һәр өйнең түрен бизи. Мы сделали 50 коллекций елок с использованием 30 народных промыслов России. Бөтен Россиядә, Мариин театрында, Мәскәүдәге Горький паркында, Красноярскида халык чыршылары барлыкка килде. Казанда опера һәм балет театрында алар гыйнвар ахырына кадәр тора. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.
Башкалабыз Казанда яңа чаңгы юлы ачылды. Аның озынлыгы 6 чакрым һәм ул Казансу елгасы буйлап уза. Беренче чаңгычылар яңа трассаны сынап карадылар инде. Алар рәтендә Динә Нәҗметдинова да бар иде. 3, 2, 1, старт! Казанда яңа чаңгы юлы ачылды. Аның озынлыгы 6 чакрым һәм ул Казансу елгасы буйлап уза. Беренче чаңгычылар трассаны сынап карадылар инде. Для любителей активного вида спорта, кто не любит сидеть на каникулах пассивно. Чаңгы трассасы спорт белән теләп шөгыльләнүчеләр өчен булдырылды. Казан күренешләреннән ләззәтләнеп, һава торышы белән сыкланып була. Шуңа күрә килегез, рәхәтләнеп чаңгыда шуыгыз. Чаңгы трассасының озынлыгы 6 чакрым. Ул круиз рестораныннан Казан гаилә үзәгенә кадәр бара. Актив ял вакытында Татарстан башкаласының истәлекле урыннарын, Кремль, Кылшәриф мәчетен күрергә мөмкин булачак. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында трассада барлык кирәкле билгеләр, кыймалар куелган дип белдерделәр. Эта трасса проверена. Әлеге чаңгы юлын оештыручылар белән бергәлектә тикшердек. Без калынлыгы тәртиптә. Аның катламы 30-35 см тәшкил итә. Бу чаңгычылар өчен куркыныч янамый дигән сүз. Казанлылар һәм туристлар өчен барлык уңайлыклар да каралган. Ресторанда эз башыны алыштырып, кайнар чәй белән җылынырга мөмкин булачак. Кешеләр Аккыш күленә, Мирный бистәсенә барырга шактый вакыт һәм акча сарыф итә. Шуңа күрә без әлеге районда чаңгы трассасын булдырырга уйладык. Ял көннәрендә чаңгы шуарга мөмкин. Әлеге чаңгыны үзең белән алып киләсе. Ә киләчәктә прокат мәсьәләсе дә хәл ителәчәк. Динә Нәҗметдинова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Яңа ел мөгъҗизалар вакыты. Теләкләр чыршысы акциясе иң якты хыялларны тормышка ашыра. Республикабызның шәһәр районнарында да әлеге акцияга бик теләп кушылдылар. Һәр ел сайын үткәрелә торган хәйрия чарасының максаты авыр хәлдә булган гаиләләргә ярдәм күрсәтү. Әйтик, Буа районында быел әлеге акция буенча 20 бала теләгән бүләген алачак. Тылсымчы ролендә район башлыгы Рәнис Камаретдинов. Буинский проживает такой вот перспективный, очень умный программист и просит у тебя приставку. Раил Әхәтовның яңа ел теләге бүген чынга ашты. Ранис Камартинов аңа бәйрәм бүләге тапшырды. Мулланур Вахитов исемендәге гимназиядә белем алучы егет Кыш бабайга хатны 1 ай элек үк язган. Тылсымчы кулыннан ул уен приставкасы алу турында хыялланган. Я очень люблю Новый год. Яңа ел бәйрәмен бик яратам. Алдан ук әзерләнә башлыйм. Теләкләр чыршысы акциясе 4-нче ел үткәрелә. Чара сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән, аз тәэмин ителгән гаилә балаларының һәм ятимнәрнең хыялларын тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Желающих было много. Катнашырга теләк белдерүчеләр күп булды. Район эшмәкәрләре, җитәкчеләр, хатлар ала алмаучылар башка юл белән ярдәм итә. Яңа ел тылсымчылары 12 гаиләдән 20 баланың хыялын тормышка ашырачак. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Республикабызда күп бала тәрбияләүче гаиләләр шактый. Үзләренең күңел җылысын сабыйларына өләшеп, җәмгыятьтә дә матур уңышларга ирешеп килә алар. Алдагы видеозмабызда шундыйларның берсе Актаныш районының Мари Сууксу авылында гомер итүче 4 бала әнисе Миләүшә Арсланова турында. Әлеге йортта урын алган һәр нәрсәдән аның күңел җылысы чагыла. 4 бала анасы Миләүшә Арсланованы күпләр яхшы күңелле кеше буларак белә һәм хөрмәт итә. Бүгенге көндә 95-нче елда өйләнештек. Менә шушы гомер эчендә мен бер кашанда нигә аңа кияүгә чыктым микән дип үкенмәдем инде, Аллага шөкер. Тумышы белән Миләүшә Арсланова Киров авылыннан 4 балалы гаиләдә беренче сабый булып дөньяга килә. Әтисез калып, ятимлек ачысын татып үсә алар. Миләүшә ханым исә әнисенең зур терәге ярдәмчесе була. Үзе дә ишле гаиләдә үскәнгәме, күп балалы ана булу хыялы аның күңелендә кичкенәдән биреләнә. Тормыш иптәше белән гаилә корып җибәргәннән соң, тәүге сабыйлары дөньяга килә. Бер артлы 2 кыз һәм 2 уллары туа. Кулына нинди генә шөгыль алмасын, аны җиренә җиткереп башкара. Кичкенә кызларының йөрәк авыруы билгеле булгач, үз-үзен тынычландырырга теләп, ул кулына бәйләү җипләре ала. Шул көннән алардан аерылмый. Яхшыдан яхшы балаларны табып үстерү. Бер кашанда алар кеше араларында ким-хур булмасалар, синең өчен алар дәрәҗә. Башта башмак, оеклар бәйләсә, хәзер күлмәкләр бәйләү белән мавыга Миләүшә ханым. Ул бәйләгән күлмәкләр саны 10-гә якын.
Җәйләрен шешәккә күмелеп утырган йортта кышларын да матурлык өзелми. Арслановлар гаиләсенең күңел бизәге булган гөлләр тәрәсте бетулы. Арада чит илдән кайтарылганнары да бар. Хәзер балаларының 4-се дә читтә. Атна ахырында сагынышып туган йортларына җыела алар. Чөнки беләләр, биредә аларны тәмле сыйлары һәм җылы кочагы белән әниләре көтә. Ләлә Зайнуллина, Регина Саляхова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Узып баручы ел мәгариф һәм фән өлкәсендә нинди казанышлар, яңалыклар белән истә калды. 2023 ел илкүләм укытучы һәм остаз елында педагогика коллективлары алдында нинди бурычлар куела. Укучыларның кышкы каникулларын ничек файдалы һәм күңелле итеп үткәрергә. Татарстан радиосының иртәнге туры эфиры мәгарифның шушы һәм башка актуаль темаларына багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин яңартылган мәгариф стандартларындагы үзгәрешләрне гамәлгә ашыру, милли телләрдә укытуның сыйфатын яхшырту, мәгалимнәрнең абруен күтәрү, хезмәт хакларын арттыру, мәгариф учреждениеларда иминлекне саклау мәсьәләләрендә дә тукталды. Без дә студия кунагына берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Илсур Гәрәевич. Хәерле иртә, исәмсез. Мәгариф өлкәсендә узып баручы ел нинди төп казанышлар белән истә калыр? Бу мәктәпләр төзелү, бу ремонт эшләре, аннан соң бу ашханаларны ремонтлау һәм аларны җиһазлау, урта һөнәри белем учреждениеларын ремонтлау, тулай торакларын ремонтлау. Менә бу әгәр дә инфраструктура ягыннан алып карасак, бу юнәлешләр алар барысы да үтәлде һәм алар безне бик нык сөендерә. Студентлар белән эшләү, тәрбия юнәлешендә, гомумән мәгариф системасында барлык барган үзгәрешләр, алар барысы да 2022 ел казанышлары. Милли проектлар буенча бөтен менә бу үсеш нокталарын ачылган мәктәпләрнең саны 117, аларда шартлар тудырылды. Яңа елга нинди өмет, ниятләр белән керәсез? Укытучыларны хәзерләүне яхшыртырга кирәк. Иң төп проблемаларның берсе шул, һәм башкарылып чыккан, укып чыккан менә шушы яшь белгечләрне мәктәпләргә урнаштыру, аннан соң аларның мәктәпләрдә калуы бик безне борчый торган проблема. Мәктәпләрдә калмауы дип әйтик инде. Аларны саклап калдырырга кирәк. Менә республикада президент тарафыннан бирелгән шушы карар нигезендә 745 бала хәзерге вакытта яңадан белем ала. Алар безнең билингваль һәм полилингваль юнәлештә әзерлек үтәләр. Мәктәпләрдә эшләү өчен булардан тыш яңадан Россия бюджетыннан безнең яңадан урыннар бирелә. Менә алар барсы да студентлар белән тәэмин ителсә, студентлар анда укып чыгып мәктәпләргә килсәләр, бу безне бик нык куандыручы, сөендерүче фактор булыр иде. Ил күләмендә укытучы һәм остаз елы буларак, киләсе елда мөгаллимнәрнең абруен күтәрү өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Әгәр дә без шушы 2023 елда укытучыларга булган карашны тагын да яхшыртсак, үзгәртсәк, ата-аналар тарафыннан укытучылар турында күбрәк сөйләнелсә, безнең ветераннарыбыз, остазларыбыз үзенең гомерен балаларга башлаган укытучылар, җитәкчеләр турында күбрәк әйтелсә, алар мисалында тәрбия кылынса, менә шул инде ул яңадан укытучыга булган мөнәсәбәтне күрсәтү һәм аны яхшырту. Укучыларның кышкы каникулларын оештыруда нинди үзенчәлекләр бар? Иң мөһиме, бала читтә булырга тиеш түгел. Мәктәп тарафыннан да, гаилә тарафыннан да игътибарсыз калырга тиеш түгел. Менә бу бәйрәм көннәрендә балаларга булган ихтирам, аларга булган караш тагын да яхшырак булсын, әти-әниләр тарафыннан да, мәктәп тарафыннан да. Чөнки гаилә тәрбиясе, гаилә учагының җылы булуы һәм баланың бергәләп әти-әни белән бергә театрларга, концертларга, аннан соң спорт юнәлешендә дип әйтик инде, башка юнәлешләргә, туристик походларга чыгып бергәләп булуы, ул балаларда да, әти-әнидә дә 2023 елда киләчәккә ышаныч уята, кәефләрен арттыра, сәламәтлеген яхшырта. Бу сагада инде яңа 2023 ел. Бәйрәм уңаеннан теләкләрегезне дә ишетәсе килә. Әгәр дә 2023 елда безнең күңелләребездә тынычлык булса, күңелләребездә яктылык булса, укытучыларга хөрмәт булып, әти-әниләр тарафыннан игътибар булса, мәктәп тарафыннан әти-әниләргә хөрмәт булса, менә бу безнең 23 елның иң зур казанышы
һәм иң зур уңышы булыр иде. Шуңа күрә бергә булып, матур булып, бергә яшик, ярдәм итик, ярдәм кулын сузыйк һәм әлбәттә яхшы кәеф белән каршы алырга һәм елны матур гына тәмамларга насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне, яңа еллар белән, хөрмәтле милләттәшләр, ватандашлар. Илсур Гараевич, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Безнең белән элемтәдә Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Иртәгә яңалыклар чыгарылышы иртәнге 9 тулып 15 минутта булачак. Мин Шулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.